Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Подсолнухи поселогы халкы тиздән газлы булачак. Эшләр кайчанга кадәр дәвам итәр һәм поселкта яшәүчеләрнең барысы да газ белән тәэмин ителерме? Ярчаллыда йыланнар активлашты. Өй хайваннары йыланнардан зыян күргән очракта ни эшләргә? 1 июнь балаларны яклау көне. Чаллыда нинди бәйрәм чаралары узды? Подсолнухи поселогы халкы тиздән газлы булачак. Биредә зәңгәр ягулык турбаларын үткәрә башладылар. Барлыгы 63 километр озынлыкта газ турбаларын уздыру планлаштырыла. Эшләр кайчанга кадәр дәвам итәр һәм поселокта яшәүчеләрнең барысы да газ белән тәэмин ителерме? Лилия Хабибжанова сюжетында. Выжидается свое время, и потом убирается электронагреватель, и трубы спаиваются между собой под давлением. Хәзер турбаларны ябыштыру һәм җир эшләре бара. Участокта 2 бригада хезмәт куя. Эшләр күләме арту белән эшләр дә күбәячәк. Работаем мы с 7 до 7, 2 недели уже подряд. За это время прошли, наверное, километра 2. Уже сделано газопровода. Уложено, закапано. Газ турбаларын машиностроительный ягына берничә урамда үткәрергә өлгергәннәр. Хәзер берничә урамны калдырып, җиңүнең 70 еллыгы урамына күчкәннәр. Чиратта Шәкүров урамы. Тиздән биредә юл ясарга ниятләр. Шуңа күрә турбаларны алдан сузып калдыру бурычы куела. Эшчеләр газ турбаларын бөтен поселокка үткәрергә планлаштыра. Если успеем до начала отопительного сезона, то, получается, начнем переврезать газ. Вот. Если уже не успеем, там, Газпром не даст врезаться, потому что начало отопительного сезона уже, когда начинается отопительный сезон, уже тяжеловато. Барлыгы 63 километр газ турбасы сузылачак. Эшләрне җәй ахырына кадәр тәмамларга планлаштыралар. Тиздән зәңгәр ягулык булачагына поселокта яшәүчеләр аеруча нык сөенә. Салкын көннәрдә күбесенә йортларын электр белән җылытырга туры килгән. Месяц порядка выходило около 20 тысяч рублей. Хотя дом у меня относительно небольшой. Вот у кого дома большие, там и до 20, и до 25 тысяч заходит в месяц. Это вот январь, декабрь, зимние месяцы. Зәңгәр ягулык системасына газ турбалары тулысынча үткәрелеп беткәч кенә тоташтырачаклар. Йорт төзеп өлгермәгәннәргә борчуласы юк ди белгечләр. Участокларында өй фундаменты яисә мунчасы булган очракта газ турбасыннан аларга да зәңгәр ягулыкка тоташтыргыч чыгарып калдырачаклар. Лилия Хабибжанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Чаллыда Василий Маковеев белән хушлаштылар. Аны шәһәр зиратында җирләделәр. Хушлашу чарасы барлык хәрби хөрмәтләү белән оештырылды. 56 яшьлек Василий Маковеев Украинада махсус хәрби операция барышында һәлак булган. Ул үз теләге белән 21 апрельдә фронтка китә. Аның хатыны һәм 3 баласы калды. Соңгы юлга ул залплар белән узатылды. Без туганнарның һәм якыннарының кайгысын уртаклашабыз. Ярчаллыга озак көтелгән җылы һава торышы килде. Аның белән бергә йыланнар да активлашты. Аларның беренче корбаны өй хайваннары булган. Безнең шеф мөхәррир Валерия Новожилованың да яраткан 4 аяклы дустын йылан тешләгән. Өй хайваннары йыланнардан зыян күргән очракта ни эшләргә? Тулырак алдагы материалыбызда. Бүген Бонниның ветеринария табибына чираттагы визиты. Сәбәбе йылан белән күңелсез очрашу. 6 яшьлек француз бульдогы беренче тапкыр йылан һөҗүменә дучар булган. Были на даче, собака увидела змею, видимо, решила с ней поиграть, подошла близко, сунулась к ней, а змея решила атаковать, укусила в область головы, в область лба. Сразу шишка такая появилась, собака ослабла. Перестала ходить, стоять, сразу села, потом легла уже. Это урдан интекәч Валерия Закасузмыча шундук Боннина ветеринарга алып барган. Табиб билгеләгән дарудан соң 4 тәпиле дустының хәле яхшырган, тик курку хисе генә һаман да югалмаган. Хәзер ул шлангларны һәм бауларны урап уза. Әлбәттә, иң мөһиме тиз арада хастаханәгә барып җитү, әмма беренче ярдәмне мустакыйль рәвештә дә күрсәтергә була. Нужно успокоить животное, обездвижить, найти место укуса змеи, то есть ранку. Если после укуса прошло, то есть не более 20 минут, можно, получается, выдавить, то есть кровь вместо укуса, кровь с ядом. Яраны су белән юарга, водород перекисе белән эшкәртергә, бәйләвеш салырга, шулай ук антигистамин һәм авыртуны баса торган дарулар бирергә кирәк. Һәм әлбәттә тизрәк хайванны ветеринарга илтү зарур. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадзинова, Ленар Султанов, яңалыклар.
Гаилә тарихында гасырлар кайтавазы тарихта без излебез. Шундый исем астында Татарстанда шәҗәрәләр фестивале узды. Республиканың төрле шәһәрләреннән барлыгы 36 гаилә катнашты. Исемлектә шәһәрдәшләребез Хаматшиннар гаиләсе дә бар иде. Алар белән безнең иҗат төркеме тонышты. Менә безнең Нияз, мин, туганым Ринал, туганым кыз туганыбыз Лилия һәм Юнир иң улысы. Һәм инде әнкәйнең әтисе Кияметдин. Нияз Хаматшин 9 буын бабасының исемен белә. Нәсел шәҗәрәсен булдыруда аңа бик күп эш алып барырга, туганнары белән җыелышып искә төшереп утырырга туры килгән. Нияз Хаматшин үзе Башкортстан ягыннан. Шалуда ул 2009 елда төпләнә. Тормыш иптәше Лиана Раисовна. Алар Альзана һәм Эвелина исемле 2 кыз тәрбиялиләр. Бу конкурста шәҗәрә агачын әни ягыннан күрсәттек. Менә безнең Ибраһим, Якуб, Ахметян, Фәми, Кияметдин, менә бу безнең Кияметдин әнкәйнең әтисе була инде, безнең Зүрәтәй. Алар туганнарыбыз бергә очрашып, бергә аралашып шушы шәҗәрә агачын төзегәннәр. Шәҗәрәдән тыш тарихта без излебез конкурсында нәселдән нәселгә күчеп йөрүче берәр тарихи мирас та тәкъдим итәргә кирәк була. Нияз Хаматшин ул кыйммәтле мирас бездә изге Коръән китабы ди. Хәзер аны әнисе кадерләп саклый икән. Моннан тыш бәйгедә катнашучылар әле милли ризыкта тәкъдим итәләр. Бу конкурста без ирем ягыннан килгән милли ризык, ат итеннән ясалган кызылык һәм кымыз эчемлеген күрсәттек. Хаматшиннар гаиләсе әлеге конкурста катнашулары белән бик тә горурлана. Әлеге нәсел шәҗәрәсен киләчәк буыннар да шулай кадерләп саклар дип ышана шәһәрдәшләр. Лилия Хәбибҗанова, Арина Шамина, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Бәйрәм чаралары шәһәр мәйданчыкларында гына түгел, мәктәпкәчә учреждениеләрдә дә узды. Шулай итеп, якты, бай эчтәлекле күңелле чара 125-нче Затейники балалар бакчасында да үтте. Бәйрәм мизгелләре безнең камера объективына да эләкте. 125-нче Затейники балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр өчен иртә өчен әкият белән башланып китте. Балаларны яклау көне уңаеннан педагоглар шоу программа оештырдылар. Музыка астында балалар төрле уеннар уйнады, табышмакларга җавап бирделәр, җырлар башкардылар. В детском саду также планируется на летний период очень много мероприятий, которые также будут проводиться на свежем воздухе, в которых с удовольствием принимают наши дети. Бәйрәм чарасында әти-әниләр дә катнашты. Балалар белән бергә алар бию флешмобы оештырдылар. Бүген шушы бәйрәмгә без әзерләндек, әлбәттә, әниләр дә булышты. Безнең балалар бик талантлы, безнең бу садикка йөриләр, җырладылар да, биделәр дә, шигырьләр дә сөйләделәр. Гомумән, шундый матур көн бүген безнең балалар өчен. Җәйне шулай матур итеп башлап җибәрәбез инде без. Очень было все хорошо, мне все понравилось. Я очень жду лета. А что тебе больше всего понравилось? Огромный медведь, как он стоял на одной руке на столе. И я думаю, что это робот. Бәйрәм бүләкләр белән тамамланды һәм бу көне буена җитәрлек күтәренке кәеф бирде. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Глазная клиника Газизовых. Приглашаем детей и взрослых на лечение близорукости. Также проводим операции по удалению катаракты и вторичной катаракты лазером. Звоните 35 75 75. Питомник «Новый садовник», плодово-ягодные саженцы, декоративные культуры, рассада крупноплодной земляники. Окрестности деревни Азьмушкина.